Казларыгыз симезме? Менә суйгач белербез инде. Аналар симергәннәр. Әкәмәт симергәннәр. Үскәннәр. Үскәннәр, симергәннәр. Яуган яңгырда мине чакырып чыгарды да, капка төбендә утырабыз әйдә дип, мин җизнәмнең олы галушын өстерәп менә моның хәтле. Шуны чыгып капка төбенә чыгып утырган идем, мине КАМАЗ машинасы астына салдылар да алып кайтып китте булачак ирем. Коеп яуган яңгырда. Менә шул олы галушлар өстерәп, килен булып, шушы Караширмә авылына килен булып төштем. Урлап алып кайттым. Әти әйтә, нәрсә булды ди, менә мин әйтәм, мине урлыйсылар, мин урлатмадым, мин әйтәм. Аягым сынды дип, мин әйтәм, күтәреп кертеп куйдылар дим. Шуннан соң килде Айрат икенче, юк, бер ике көннән соң гына килде әле, абый янына килде бу. Мине күргә килә бит инде. Ну, ничек ди хәзер? Эй, әти утыртты да, сиңа ди, сарык бәкәй мәллә ул ди. Шулай иттереп ди, урлап алып кайтырга ди. Телисең икән ди. Әйтәм инде, тутырып дисең дә. Әйе. Кышың торган икән ди. Әйдә сора ди, сорарга кил ди. Алып китерсен шулай иттереп дип, менә шулай иттереп әйтте миңа әти. Мендәр ясыйм. Берсен дә әрәм итмим мамыкның, мендәр ясап куям. Ике кызым бар, малаем бар өйләнә салла бирсә. Кая бирәсеңме? Хәзер була. Хәзер була. Рәхмәт, рәхмәт сезгә. Торга язсын, я Рабби Ходай. Ярый бит, неме? Мин шулай